Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 28 март, дүшәмбе. Мен Әззә Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да тыныч, матур көн теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Бу турыда алдагы минутта кыскача булыр. 1776 елның 28 мартында танылган меценат Петр Урусов патшабикә Екатерина II-дән актерлар труппасын ачырга рөхсәт бирүче махсус кагаз ала. Нәкъ шул көн Зур театрның туган көне буларак санала. Зур театр Россиянең әйдәп баручы иң абруйлы театры. Уйлап табучылар моңарча йөзләгән еллар кулдан кир юуны үзгәртер өчен 18 гасырда уйлана башлыйлар. 1797 елның 28 мартында беренче кир юу машинасына патент алына. Ул агачтан эшләнгән була. Елның 28 мартында Алман алхимигі Фридрих Бёдгер өзі ойлап тапқан фарфордан табақ сауыт тәкъдим итә. Ыстаның фарфоры Қытай сауыт сабаларынан да үстінрәк була. Бик тиз арада саксон фарфоры Ауропа, Азия илләрендә, соңрак Россиядә тарала. Тапшырубызның даими эксперты табиб Илдус Латфуллин бүген аденоидлар борынында урнашкан лимфа безләре авыру турында аңлатып, үзенең киңәшләрен бирер. Нәрсә икән дөрес аңларга кирәк. Аденоид ул лимфоид без. Менә бу лимфатик безләр бар бит. Муенда бар, биттә булырга мөмкин, башның арты ягында булырга мөмкин. Аденоид ул шул лимфатик без, ул бар тик борынның эчендә урнашкан. Аденоидлар иң күбе балалар өчен хас, 2 яшьтән 6 яшькә чаклы балалар өчен аденоидлар хасалар. Чөнки бу яшьтә балалар иң күп инфекция белән авырый торган вакыт. Шуңа күрә аденоидта каты эшли, ул алар өчен кирәкле без. Зур кешеләрдә ул әкренләп үзеннән үзе юкка чыга башлый. Аденоидларның зураюы төрле сәбәп белән бәйле булырга мөмкин. Ул беренчедән гаиләдән килә торган проблема булырга мөмкин. Менә ата-анасында берәрсендә булган икән, балада да булырга мөмкин. Менә шул 2 яшьтән 6 яшькә чаклы вакытта, 6 яшькә чаклы яшьтә бит. Аллергия белән бәйле булырга мөмкин ул. Һәр вакыт менә теге начар һава белән бәйле булырга мөмкин. Мәсәлән, өйдә тәмәке тарта торган кеше булса, аденоидлар үсә ала. Ниндидер бик тузанлы, бик теге машиналарның парлары чыгып тора торган бер җирдә яши икән бала, аның аденоидлар үсәргә мөмкин. Һәм әлбәттә аденоидларның иң еш очрый торган сәбәбе ул кабатланып торучы инфекцияләр. Әлбәттә балалар өчен менә бу 2 яшьтән 6 яшькә чаклы бу хас нәрсә, шуның өчен балалар еш авырганда аденоидлар үсә. Бер яктан аденоидлардан куркырга кирәк түгел, ул физиологик күренеш булырга мөмкин. Бала еш авырый икән, аденоидлар әлбәттә зурая, әлбәттә үсә алар. Икенче яктан, әгәр дә бу аденоидлар чиктән тыш зурайып, менә мондый борын белән сулауны комачаулый икән, борын белән суларга комачаулый икән, әлбәттә бу проблемага әйләнә. Аның төрле юллары бар. Дәвалауның төрле усуллары бар, төрле юллары. Бөтен балага да аденоидларны кисеп алырга дигән сүз түгел. Беренчедән без аның сәбәбен табырга тиеш. Әгәр дә бу һаваның начарлыгы белән бәйле икән, бу проблеманы чишәргә тиешбез без. Әгәр дә бу аллергия белән бәйле икән, аллергиягә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә бу башка ниндидер сәбәпләр белән бәйле икән, мәсәлән, баланың иммунитеты түбән булуы белән бәйле икән, бу проблеманы чишәбез. Аденоидларны кичкенәйтә торган дарулар, алар бар, алар кулланыла, уңышлы итеп кулланыла. Шуның өчен беренчедән без иң баштан хирургик юлдан башламыйбыз. Мәсәлән, аденоид бик зур булганда, ул колакның ишетүенең начарлануына китерергә мөмкин. Бу бик мөһим нәрсә, баланың колагы ишетмәсә, ул бит сөйләшүенә дә аның зыян китергә мөмкин. Шуның өчен мондый балаларга без игътибар итәбез. Икенче бик мөһим нәрсә ул баланың йокысы. Әгәр дә менә бу аденоидлар зурайып, баланың йокысын бүлә икән, ул төнлә белән гырлап чыга, авызын ачып йоклый, төнлә белән менә борынның сулышы әйбәт булмаса, аденоидларны бәлки кисеп алырга да кирәктер. Аның башка показанияләре дә бар, хирургик менә дәвалауга, ләкин ул бөтен балага да кирәк дигән сүз түгел. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Борынның сулавына. Әгәр дә бала төнлә белән авызын ачып йоклый икән,
Бу аномаль ситуация. Бала бер кашанда ачык авыз белән дикларга тиеш түгел. Ул бурын белән суларга тиеш. Чөнки авыздан килгән һава ул чистартылмаган һава. Ул инфекция белән килә. Авыз ул сулау өчен түгел. Авыз ашау өчен. Сулау өчен бурыннан сулыш килергә тиеш. Һава бурыннан килергә тиеш. Хирургик суларга килгәндә, мәсәлән, нинди показаниялар булырга мөмкин тагын? Тыңкыш тавыш, баланың тавышы менә үзгәрә икән, әйме? Бу да әйбәт ситуация түгел. Бит формасының үзгәрүе булырга мөмкин. Бит озынайып китеп, авыз ачылып китәргә мөмкин. Андый булса, аденоидларны әлбәттә озак ярамый, аларны кисәргә кирәк. Башка методлар да бар. Без тур эфирдә эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көн теләп дәвам итәбез. Телдән ясак ни диярбез Тукаебыз каршында? Акланырга сүз булырмы аязыбыз алдында? Бу юлларны заманыбызның танылган шагыйре Ленар Шәйх язган. Бу сорауны ул беренче чиратта кем алдына куя? Студиябызның кунагы, Татар китап нәшриятының баш мөхәррире, журналист, тәрҗемәче, галим Ленар Шәйх татарлыгыбызны, телебезне саклап калуда үзенең билгеләнешен ничек күрә икән? Хәерле көн, Ленар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Сәмсез. Сез иң нәтиҗәле иҗатчыларның берсе дип әйтсәк була, чөнки әле менә бу 1 ел эчендә генә дә сезнең берничә китабыгыз, дөресрәге 6 китап ялгышмасам, дөнья күргән. Нинди китаплар алар? Кемнәргә, нәрсәләргә багышланганнары? Монда инде төрлесе бар. Иң беренче дөнья күргән китап, минем шигырьләр җыентыгы. Ул инде сөйләмарак формада эшләнде. Әмма ләкин күп өлеше менә соңгы елларда язылган әсәрләр. Менә солыгына бер китап килеп чыкты. Аннары тагын балалар өчен шушындай җыентык басылды инде, алдамыйм дигән, ике телдә инде, татарча һәм рус телләрендә инде. Шулай ук теге рәсемнәр белән матур итеп килеп чыкты. Аннары безнең инде бик күренекле шәхсебез бар, Юлдыз Халиуллин дигән. Ул дипломат та, галим да. Менә шул Юлдыз абыйга багышлап, менә шундый җыентыклар басылды инде, биографик очерклар. Татарча һәм рус телендә инде. Ике китап. Юлдыз абый инде хәзерге вакытта Мәскәүдә яши. Үзе инде районнан чыккан кеше, якташыбыз безнең, Әгерҗе ягыннан чыккан кеше инде шуңа. Аннары төп яңалыкларның берсе булды инде менә француз телендәге җыентык басылып чыгу инде. Монда инде бу чәчмә әсәрләр, проза җыентыгы инде, французча дөнья күрде. Аннары полякча бу шулай инде. Проза җыентыгы басылды. Һәм менә тагын бер яңалык безнең менә шушы китап. Ул инде хәзерге прозаның бер җыентыгы инде. Инглиз телендә чыккан. Антология. Француз телендә. Француз телендә. Монда инде безнең бүгенге көн авторлары кирде. 6 автор. Һәм бу китап зур вакыйга булып тора инде. Татар әдәбияты өчен дә тагын теге. Инглиз телендә дә китап чыккан, шулай бит сезнең. Һәм сез бүгенге көндә бердән-бер быелгы шушы заманның язучылары, шагыйрьләре арасында сезнең бердән-бер китабыгыз шушы инглиз теленә тәрҗемә ителгән. Бу зур казаныш әлбәттә. Әлбәттә, бу зур шатлык, сөенеч инде. Бу җыентык басылып чыкты Лондонда. Һәм инде бу китап белән бар дөньяда танышырга була инде, укырга була. Чөнки без инде без әдәбиятыбызны бит әйтәбез, теге бик зур әдәбият дип, сал әдәбият дип, шуңа инде без инде үзебезне белгертергә тиешбез дөнья күләмендә. Төрле телләргә тәрҗемә ителү әлбәттә инде безнең татар шагыйрьләрен, татар иҗатчыларын дөньяга таныту зур файда китерә, шулай бит. Сез күп жанрларда хезмәт итәсез, Ленар. Шулай да ничектер шигърияткә өстенлек бирәсез бугай. Менә мин ялгышаммы? Әлбәттә, бу шулай инде. Поэзия бит инде барыбер теге шигърият күңелдә яши, һәм инде ул ничектер менә шигърият аша үз фикереңне җиткерү ничектер минем өчен инде җиңелрәк булып тоела инде. Чөнки шигъриятта бит инде ул син инде
символлар белән дә эшлисең җиктер теге син үзең аны белмисең җиктер менә шулай килеп чыга ул менә күкләр белән бәйләнеш дип әйтергә мин дә аны һәм инде фәлсәфә дә килеп керә бит инде бу чиракта теге хисләр дә килеп керә җиктер шигърият белән менә шуларның бөтенесен дә җиткерү җиңелрәк дип әйтәсем килә утышлырак үтемлерәк инде тагын. Тәнкыйтьчеләр сезнең турында булай дип әйтәләр. Сүзнең тәмен, ямен белә, ләкин күпмедер дәрәҗәдә өстенрәк яза кебек диләр. Менә сез мондый сүзләргә, мондый мөнәсәбәткә ничек карыйсыз? Мин инде теге тәнкыйтьчеләрнең фикерләрен кабул итәм. Һәм инде әлбәттә теге бик төптән язылган әсәрләр дә бардыр инде, бәлки теге бераз җиңелчәрәк язылганнар да бардыр, әмма ләкин ул бит инде шигърият бит инде ул киң дәрья кебек, шуңа инде бу чиракта дулкыннар да төрлечә, теге биегрәк дулкыннар да була, теге мондый салмак кына дулкыннар да була, шуңа инде Һәр хәлдә үпкәләмисез. Юк, үпкәләмим, рәхмәт кенә әйтәм инде. Сез юлда күп йөрисез һәм юлда йөргәндә дә гел уйланам дисез. Гел язам, уйланам дисез. Хәтта милләт проблемаларында турында да уйланырга яратам дигән идегез. Бүгенге көндә милләтебезнең ни проблемалар бар сезнең күзлектән чыгып? Иң беренче чиратта инде телне саклап калу инде безнең төп максат. Әгәр дә безнең тел сакланып калса, инде без инде милләт буларак та киләчәктә яшәячәкбез. Һәм инде менә шушы тел белән бәйле инде тагын шулай милли йөзебез дә безнең сакланачак дип әйтәсем килә инде. Урыф гадәтләрдә һәммәсе дә чөнки барыбер без бит инде бүгенге көн өчен генә язмыйбыз, киләчәк өчен дә язабыз, киләчәк буыннар өчен дә. Һәм татарлар менә алар инде гомергә зур халык булганнар, дәүләтләр тоткан халык бит инде ул, шуңа киләчәктә дә менә татар халкы яшәсен дип телибез инде. Амин, шулай булсын иде. Очрашуыбыз матур яз айларында үтә. Сезнең иҗатыгызда да язга багышланган шигырьләр бар. Мөмкин булса, укып китсәгез иде. Ярар. Яз җыры дигән бер шигырь. Хәзер. Сөюгә сусаган күңелгә ташкындай саф хисләр түгелә, серле көч бар сыман, йөрәктә ярсыган бар хаят гөлназга күмелә. Мәхәббәт язларга төренгән, кыш буе тилмереп йөрелгән, күңелдә әлләни, бәлләли, мәхәббәттер инде, кем белгән. Бик матур. Иҗат итүдән сез әле тәрҗемә белән дә шөгыльләнәсез. Менә сезнең әсәрләрегезне башка телләргә тәрҗемә итәләр, шул исәптән сез дә тәрҗемәлек эше белән шөгыльләнәсез. Бу як сезгә кайсы ягы белән кызыклы? Тәрҗемә эше инде ул шулай ук аерым бер дөнья дип әйтәсе килә. Ул беренче чиратта сине байыта, күңелеңне байыта, чиктә синең фикерләвең башкачарак кимәлгә күчә дип әйтәсем килә инде. Тәрҗемә өлкәсендә дә шулай ук бик актив эшчәнлек алып барабыз. Русчадан, кыргызчадан, якутчадан һәм башка телләрдән инде. Башкортчадан шулай ук инде. Һәм инде мин күбрәк шул шигъриятне әйтәм инде. Хәтта сез Пушкина да тәрҗемә иткәнсез бугай. Анда тәрҗемә итеп карадык, аннары Есенинны, аннары Некрасовны, Лермонтовны инде. Әлбәттә инде бу мин генә эшли торган эш түгел, без инде бер төркем менә шул тәрҗемәчеләр берләшеп эшлибез инде. Чөнки безнең шундай эш бара инде. Менә китапларны бастыру ягына караганда, булар күбесенчә кайсы нәшриятта бастырылалар? Бу инде иң беренче чиратта үзебезнең нәшриятыбызда басылып чыга инде. Һәм шулай ук
шит нәрсәтләр инде, башкалар, шит шәһәрләр, шит илләр. Менә бүгенге көндә кәгазьгә күпмедер дәрәҗәдә кытлык күренә ди. Татар китап нәшрияты эшен туктатырга уйламый торгандыр инде дип ышанасы килә. Юк инде без инде үз эшчәнлегебезне елдагыча эшләп алып барабыз. Үзебезнең юнәлешебезне инде шуңа әле менә тиздән китаплар чыга башлаячак. Яңа китаплар менә быел китаплар инде. Шуңа ел ахырына хәтле безнең анда эшебез күп. Эшегез күп. Уңышлар теләп калабыз сезгә чын күңелдән. Эшегездә дә, иҗатыгызда да безне яңа әсәрләр белән шатландырып торыгыз шулай. Көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхмәт. Сезне һәр вакытта да көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Мин Әзәхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Алда әле сезне телевидение фондындагы язма көтә. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.